Торжественно клянусь верно служить многонациональному народу Республики Башкортостан, добросовестно выполнять возложенные на меня народом обязанности президента Республики Башкортостан. Hürmetli Murtaza Ağay, Respublikaның ең біріншісі, ең абыройлы бабайы. Наш Аксакал. Hürmetli Murtaza Ubaydullah. С днем рождения, Картатай, спасибо за наш хоккей. Большое вам спасибо. Вы очень много сделали для города и республики. Siz bizning Boshqurtistonimizning oqsoqoli. Башкортстан халкы өчен эшләгән эшләрегез өчен зур рәхмәт. Безнең күп милләтле республикабыз өчен, тату халык өчен без сезгә мең рәхмәтлебез. Ошо көндә һине матур байрамың менән, юбилеең менән, сын күңелдән, башкорт яшьләре исеменнән һине кайнар котлыйбыз. Много тепла вашему дому, счастья вам и вашим родным. Светлых идей. Желаю вам благополучия в семье и долгих лет жизни. Сезгә бәхетле тормыш, рәхәт тормыш телибез. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез. Искреннего счастья, светлых идей, уважения и оптимистичного настроения. С днем рождения вас! С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Днем рождения! Уңыштар һиңә, сәламәтлек, һау бул, бар бул, без һине яратабыз.